Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешләрен җиткерү, сезгә күрсәтү. Бүген дәвам итәбез. Суслонгер темасын дәвам итеп. Әтием, мин сезнең үлгән урыныгызны белеп, Коръән укырга килдем. Сиңа мәгълүм микән минем әтием килүем? Алар репрессия курбаннарына һәйкәл куярга хыяллана. Если мы это сейчас не сделаем, то с каждым поколением все меньше и меньше будут знать об истинной истории Магнитогорска. Кашкар авылы тарихы нинди серләр саклый? Пенза өлкәсеннән Ләйсән Хаҗиева. Һәрбер бурасы, һәрбер ташы, һәрбер бу тирәсе безнең өчен изге. Тапшыруыбыз ахырында ТССРга 100 ел сәхифәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорауларыгыз буенча Суслонгер темасын дәвам итәбез. Инде узган тапшыруларыбызда әйтелгәнчә, Суслонгер урманнарында Бөек Ватан сугышы алдыннан өйрәтергә дип китерелгән солдатларның җафа чиккәне билгеле. Аларның якыннары битараф булмаганнар, әлеге фаҗиганы күңелләрендә кабат-кабат яңгырата. Без Кабат Суслонгер урманында, монда Татарстан Республикасының берничә районыннан шушы җирләрдә үзләренең кадерләрен югалтканнар җыелды. Безнең гаҗәпләндергәне шул. Ни өчен дә солдатлар кәефсез йөри, үзләре бик ябык, хәлсезләр, барган җирләрендә сүтенеп егылалар. Кемнең төшенә кергән, кемнең күңелендә йөргән, кемнең әнисе үзгәләнгән, күз алдыннан китми, кемнең әтисе хәтере чакырган, кемдер язып калдырган. Соня апаның абыйсы күз алдына тере кебек килеп баскан. Әйтерсең, минем каршымда шул йолдызлы бүреген кырын салып, бер аны алып бер киеп, борчылмасыңнан, борчылма барып кайта аласың кил дип ул мине чакырды. Мин килер хәлдә түгел идем. Ни өчен килдегез? Әйдә сөйләгез әле үзегез. Минем әтиемнең киткәнен мин белмим инде. Кечкенә булганмын. Бу сагат төбендә утырып калганмын мин. Мин әниемнең сөйләүләре буенча гына беләм. 41 елда китә Хавай бабай. Монда Суслонгерга эләгәсен белгәчтен зиратка менеп, әтисе белән әнисенең кабере арасына жатып елый ул. Дөрес, әни сөйлидер. Киткәндә Аятул Курсины алып китә ул, ипине кабып калганын калдырып китә. Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах дигәннең кәлимәне яза да, шуны кисеп яртысын үзе белән алып китә, яртысын иде калдыра. Күршау кешесе әйткәнде, ул агач күтәреп барганда җыгылып, шул инде кыйнаганнар бик катты, шуннан соң башка тормаган. Шуннан үлгән. Шуннан кыйнап, шуннан тора алмаган инде. Шуннан үлгән. Монда теркәлгән ул, как будто 20-нче майда уже вафат булган дип. Бик җан авырта әти өчен. Бик җан авырта. Монда әбием сөйләү буенча гына мин беләм инде нәрсәләрне шул әни әйткәннәрдән кайсы бер, күбесен әбием сөйләгәннән беләм инде мин. Менә бүген күпме туган килдегез сез? Кайсы? Безнең монда менә минем әниемнең сеңесе, бабайның төпчек кызы була бу. Татарстан, Марий республикаларыннан 9 кеше җыелганнар алар. Әйтәсе сүзем шул. Бик зур рәхмәтемне белдерәм. Барсына да тазалык, тынычлык, тигезлек белән була хәсрәтен күрмәенчә яшәсеннәр. Йөрәк эше бу. Арча районы кузгаткан гамәл дип әйтә алабыз. Ә бит онытылып бара иделәр. Баксаң, эзләнү эшләре дә бара, кайбер исемнәр дә билгеле, белмибез генә, хәбәрдар түгел. Ярамый онытырга, юк, ярамый. Бүген дә бер кемгә кушып эшләтелмәгән вакыйга шаһитларыбыз. Арча муниципаль районы башлыгы исеменнән Марий иленең Суслонгер урманнарын кабат шаулатып, зур вакыйга оештырдылар. Монда мин әйтеп үткәнемчә, инде 2015 елда без шул хәтер тактасы куйганнан бирле инде газетларга язылганнан соң, аннан соң менә сезнең тапшырулардан соң дөрестән дә бик күп хатлар килә башлады ул редакциягә да, сезгә дә инде ул безгә дә мөрәҗәгать итүчеләр булды. Безнең белән монда Суслонгерга баручыларның теләге барлыкка килде. Бик күп
әби бабайлар, хәзерге көндә алар безнең иң тере тарихларыбызның берсе. Алар инде Суслонгер турында бик күп ишетеп, аларның үзәк бәгырьләренә үткән Суслонгер турында инде бу. Шуңа күрә дә менә кайтмый калган әрвахларның рухларына багышлап, үзебезнең район җитәкчесе исеменнән менә монда Суслонгерда без Корбан чалдыру мәсьәлесен үткәргә уйладык. Шушында җафа чиккән, ятып калган әрвахларга дуга җиткерделәр. Без исә монда җыелган халык белән аралаштык. Аларны кем нәрсә китергән? Ни өчен алар монда? Минем әтием китерде. Әтием шушында ай буе нужно чигеп яшәгән. Сугыштан монда эләккән, госпитальдән соң монда җибәргәннәр. Нәрсә булганын без белмибез инде. Ул монда булган 28 көн. Аннары бик куланып, бик шатланып сугышка яңадан җибәрәсенә шатланып, анда нәрсә көткәнен белмичә, шулай шатланып киткән инде. Кулыгызда ни өчен тотып торасыз әлеге журналны? Әтинең фотосы, әнә шу урманы картасы инде. Кыскартылган язмасы әтинең язган. Тирәнрәк кергән саен ярсу арта. Дөрес, күңел эше, битарафлыкка урын юк. Алар бит көтә, чын көтә. Алар үзләрен агач сыннарында күрсәтә кебек. Сегодня особый праздник, особый день, день памяти, когда у нас появилась возможность выехать на место, где происходили события времен Великой Отечественной войны, показать людям и рассказать ту правду, которая должны знать и молодое поколение, и передаваться следующему поколению. Надо помнить об этом. Без киттек, алар бер булып шаулашып, кул булгап узатып калдылар. Ә бит күпме илаһилык, үтәлгән бурыч, канәгатьләнү хисе барлыкка килде. Хак бит. Суслонгерыбызда мәчет салына, түбәләрен ябырга гына кала, шунда инде biz bütünübüz dua kılmakçı bulabız, elde dua kılabız, şunda şahit etken soğuşçular için. Bu vakıgaga ınıqısını da alıp gelgensiz. Inıq bitinde oldu, 4 yaşında mescitke yeri. Subhanallah. Bir нәрсе оқып алалы бізге. Оқайлы oğlum, elhamdülillah kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyaka na'budu ve iyyaka nesta'in. Ihdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezina an'amta aleyhim. Ghayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Лейсана Садретдинова, татарлар, Суслонгер, Мариэл. Магнитогорскида яшәүче ватандашларыбыз шәһәргә һәм металлургия комбинатына нигез салучы репрессия корбаннарына һәйкәл кую буенча эш алып бара. Бу гамәлне оештыручы төркемгә башка милләт вәкилләре дә керә. Инициатив төркем әлеге мәсьәлә буенча җирле хакимияткә инде 10 елга якын хатлар белән мөрәҗәгать итә, әмма нәтиҗә юк. Металлурглар шәһәрен беренче төзүчеләрнең хәтерен мәңгеләштерүгә тырышучылар белән Гөлдар Хафизова аралашты. Магнитогор шәһәренең беренче палатка дигән скульптура композициясе 1966 елның 9 майында ачылган. Ул узган гасырның 30 елларында металлургия комбинатын һәм шәһәрнең беренче төзүчеләре яшәгән палатканы символик рәвештә сурәтли. Торак җитмәү сәбәпле шулай палаткаларда яшәргә туры килә аларга. Авторы этого памятника, они вот что могли в том году, в советском, в 66-м, они сказали вот этой вот лаконичной, такой вот продуваемой всеми ветрами палаткой, подчеркнули те трагические события, в которых строился комбинат и строился город. Һәйкәл магнитканы төзүче комсомолларның энтузиазмы, кыюлык символы. Ялангач далага СССРның барлык почмакларыннан яшьләр килеп, безнең шәһәрне һәм заводларны алар төзеделәр дигән фикердә биредәге җитәкчелек. Хаснудиновых там сотни, Валеевых, Ахмедзяновых, там еще больше фамилий. Дәүләт террорында курбан булган якташларыбыз истәлегенә багышланган китапта берничә мең исем һәм уникаль фотографиялар басылган. Бу әле бер генә том. Геннадий Васильев репрессияләнүчеләр язмышы турында күп томлы китаплары өчен материалларны архивтан узган гасырның 80нче елларыннан ук җыя башлый. Рассказывали не о командармах, не о первых секретарях горкомов и райкомах, а о простых работягах, первостроителях города Магнитогорска. Основная масса
если говорить о раскулаченных и выселенных сюда, это Татарстан. Потом идут Ивановская, Костромская, Ярославская области. Тогда она называлась Ивано-Промышленная область. Потом Московская область, Калужская область небольшая, Украина, Казахстан и близлежащие сельские районы. Бу теманы өйрәнгәндә берни дә белмим икән дигән хис туды миндә. Сораулар да күбәя башлады ди автор. 2009 елда дөнья күргән хәтер китабы 10 ел эчендә 10 том булып арта. Сәяси репрессия корбаннарын искә алу китабының 11 томы да басмага әзер. Я использую материал книг памяти Республики Татарстан. А там кроме ведь татар и русские, и чуваши на территории Татарстана проживали, и украинцы. И они все пошли сюда. Шулай ук күп милләтле репрессия корбаннарына һәйкәл куюны юллаган инициатив төркем. Мы считаем необходимо конкретизировать этот памятник, и мы предлагаем, уже есть эскиз, уже профессионалы разработали этот эскиз, закрыть вот это кафе таким образом заодно и поставить барельеф, на котором было бы указаны цифры, даты, какие-то написаны хорошие слова памятные о том, что кто и что, кто строил этот город. 10 ел инде дәвам итә инициатив төркемнең җирле хакимият белән бу мәсьәлә буенча язышулары. Шушы вакыт эчендә 3 шәһәр башлыгы, 3 губернатор алышынды. Шәһәр хакимияте башлыгына, өлкә губернаторы, дәүләт думасы депутатына адресланган хатлар бер кап җыелган. Әмма түрәләр мөрәҗәгать хатларны бер-берсенә тапшыру белән чикләнә килә. Июнь айында хакимияттан алынган язмада һәйкәлне ясау һәм куюны финанслау 2019 елда шәһәр бюджетында каралмаган. Бу эшләрне финанслашуга инициатив төркемнән гариза мәдәният идарәсенә кермәгән дигән җавап алганнар. Магнитогорск халкының төп өлеше репрессия корбаннарының тукымнары икәнлеген яхшы беләләр биредә. Җирле каналларда бу темага багышланган телетапшырулар булып тора. Тарихчылар китаплар бастыра. Тик хакимият түрәләренә генә шәһәрне комсомоллар төзү турында уйдырманы саклау уңайлы күрәсең. Хочется иногда как-то внести какие-то коррективы, да, И я думаю, что если нам удастся поставить памятник, а я думаю, нам удастся поставить памятник так или иначе, это будет тоже некая, так сказать, поправка несправедливости. В последних томах у меня красной нитью в первой главе тема открытия памятного знака или памятника первостроителям города Магнитогорска. А первостроители кто? Это те же самые репрессированные спецпереселенцы. Те же самые люди, осужденные по 58 статье, отбывали здесь наказание, фактически они строили магнитку. Кешеләрне дә онытырга ярамый, ул вакытны да истә тотырга кирәк. Беренче төзүчеләрнең репрессия корбаннарының истәлеген мәңгеләштерергә тырышуыбыз ул вакыйгалар кабатланмасын өчен ди инициатив төркем. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Кашкару авылы тарихы нинди серләр саклый? Пенза өлкәсеннән Ләйсән Хаҗиева. Һәрбер бурасы, һәрбер ташы, һәрбер бу тирәсе безгә безнең өчен изге. Тапшыруыбыз ахырында ТССРга 100 ел сәхифәсе. Иркен басу кырлары һәм татар атлары белән дан тотучы авыл. Пенза өлкәсе Белинский районында ул бердән-бер татар саласы. Сүз танылган Кашкару, ягъни Кутеевка авылы турында. Рәсми мәгълүматлар буенча ул 1698 елда оешкан. Әмма җирле халык Кашкаруны күпкә борынгырак дип исәпли. Бабаларыбыз 15 гасыр уртасында ук яшәгәннәр ди алар. Авылда элек-электән биредә мәгърифәтле, динле халык гомер иткән. Толырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева видео язмасында. Саланың тарихын ачасын килсә, картларны ияртеп зиратка сугыл. Үткән буыннарның рухын, ел язмаларын тын гына саклаучы урын. Кызганыч, борынгы ташларның күбесе инде замана җилләреннән җимерелгән, әмма сакланып калганнары тарих кызгысы. Борынгы кешеләрнең югары катламы гына мондый таш ясата алган.
Ташларның чагыштырмача күп булуы бу авылда бай, мәгърифәтле кешеләрнең шактый булганлыгына ишарә ясый. Совсем бик борынгы ташларны кызганычка каршы алар разрушили. Kimdir ete 1556 yılgı deyip anı okuyanlar. То есть 1556 yılgı taşımında bulsa bizning avulning istoriyasi tarixi ko'p versiyalar, ko'p shtrixlar bo'yicha bizning avul koloniya 1445 yıl. Бу җирләр элек Азов краена кергән ди Абдулхак абый. Авыл турындагы тарихи документлар Воронеж шәһәр архивында сакланган булырга тиеш. Аларны әле өйрәнәсе бар ди. Бар монда алтын бугур дип әйтәләр, шунда бугур, ул biraz индәле түбәнәйде. Анда булган башня, шул bir башнядан икенче башняга агачтан пайдымы сигнал биргә тигәктән нападение булса, алар бер-берсенә сигнал биришкәндә почтовый связь, моментально почтовый связь өчен безнең авыз төзелгән булырга тиеш. Иң күптәнге каберләрнең берсендә Мөхәммәд Шәриф Абдуллияннан улы күмелгән. Авылның иң абруйлы шәхесләренең берсе ул. Bizning avulda kartlar ömürlerden min bilgençe küpme okuyorlar. Cuma namazlarından soң, cuma namazı vakitinde başka okullarında обязательно tilge alalar Muhammed Şerif Abdülmen oğluna. Ol bizning avul için bik kadirli, bik izgi, adam balası bulgan, kadı to sudya, bik kulturny, bütün ruhi nerselerini bütün bizning avulda alıp bargan. Dünyanın her bir burası, her bir taşı, her bir bu tiresi bizim için izgi. Әйе, җирлек тарихын аның шәхесләре ача. Шунысы да игътибарга лаек. 1834 елда авыл Сүзгар исемен йөрткән. Биредә 1500ләп кеше яшәгән, 4 мәчет, 5 уку йорты булган дип теркәлгән. 1702 елдан алып Сала Кутеевка исемен йөртә башлый. Кутеев фамилияле 6 хәрбигә бәйләп. Халык телендә аны Кашкару диләр. Авылның тарихы турында сөйләүче тагын бер урын – музей. Аны мәчет эчендә булдырганнар. Кирәк установить теге булар бөтенесе безнең авыл предметлар, систематизируеп итмәгән, рәтләмәгән. Тарих тузаны кунган бу кадерле ядкәрләрне бөтен авыл халкы белән җыйганнар. Дөрес, аларны әле билгеле бер тәртипкә китерәсе бар, әмма башланган эш биткән эш дип бит халык әйтеме. Ислам дине дигәннән Кашкару авылында бер кайчанда азан тавышы тынып тормаган. Коммунистлар вакытында өйләрдә укыйдылар, җомалар да укыдылар, аятлар да укыдылар, үлеләр дә күмделәр, шулай ук никах та укылды. Яңа иркен мәчет халыкны үзенә җәлеп итә. Яше дә, карты да авыл кешеләре күпләп йөри башлый. Бәкәр Усманлы тәҗәде 10 елны январ айында чыктык инде монда укырга. Укый башладык яңа мәчеттә. Мәчетебез бик яхшы. Язлы-кышлы йөрибез, байрамнар уздырабыз, Корбан байрамын, аятларны монда укыйбыз. Даже кешеләр җыла, мәчеткә дә сыймаслык. Мин җиде бабама кадәр үземнекен беләм, исемнәрен. Ата-бабам Сагынмалык авылда бер яктан, минеке прадедушкам. Әбиемнең бабакасы эләгә Турцияга уланда була паша, Шакир паша. Аның турында историясы азгына бар. Аның атасы булган имам Ишан бабай инде. Улларга старший, безнең хәзер хәбәрләрдә күмелгән ул, сохранить телемендә. Туган авылының тарихы турында алар сәгатьләр буе сөйләргә риза. Авылыбыз җыелган төрле җирдән мин белгәнчә. Касимов татарлар дип основной ниятебе фундаменты Касим татарлар дип әйтәләр. Безнең Тинишевлар тукымы килгән ди Җаек ягыннан, Җаек түгел ул, то есть Яик. Алар килгәндә уже монда безнең авылда халык булган торганнар уже. Нигә качан безнең авылны 1700 елны авыл территориясын кырыклаганнар, барганда уже авыл ягына азан тавышы ишетелгән. Кашкару мәчете бүген дин һәм мәгариф үзәгедә. Биредә балалар һәм өлкәннәр өчен мәдрәсә эшли, күп гыйлем туплаган дин әһелләре дә еш кунак. Алар җирле халыкны дин тарихы, ислам кануннары белән төптән таныштыра. Кашкару авылының тагын бер үзенчәлеге атлар көтүе. 500дән артык ат иркенлектә. Апрель ахырыннан 1 декабрьгә кадәр алар иркендә йөри. Вот шул участок Качинков дигән бер якта
Инеш суага икенче якта электропостуктара 11 километр. Алар хулкарда йөриләр. Менде 50 гектар мында безнеке небез пастбище. Татарның борынгы тарихын искә төшерүче сурәт сыман. Бу татар атлары Кашкару авылы гына түгел, бөтен Пенза татарларының йөзен чагылдыручы, тырышлыгын, булганлыгын күрсәтүче бер бизәк сыман. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Кашкару авылы, Пенза өлкәсе. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Татарстан Республикасының тарихы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген ТАССРга 100 ел сәхифәсендә Булат Ибрахимов сезгә ТАССР Үзәк башкарма комитетының беренче рәисе булган Борхан Мансуров турында сөйләр. ТАССРның 100 еллыгына багышланган сәхифәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. 1920 елның 27 майында Ленин тарафыннан ТАССР оешу турындагы декретка кул куела. Шул ук елның 26-27 сентябрендә ТАССРның беренче учредительный съезды уза. 7 кешелек президиумлы үзәк башкарма комитет төзелеп, аның рәисе итеп Борхан Мансуров сайлана. Борхан Хөснетдин улы Мансуров 1889 елның 24 июнендә Сарытау губернасының Хвалын өязе, Иске Зеленай авылында туа. Хәзер әлеге авыл Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районы территориясендә урнашкан. Башлангыч белемне әтисенең мәдрәсәсендә ала. 11 яшендә Борханны Әстерхан шәһәренә җибәрәләр. Соңрак 1907 елда аның Казанга килүе, биредә Мәрҗәния мәдрәсәсендә укуы мәгълүм. Ләкин аңа озак укырга насыйп булмый. Шәкертләр арасында агитация оештыруда гаепләнеп, Борхан Мансуров мәдрәсәдән куыла. Шуннан соң яңа татар бистәсендәге мәдрәсәдә мөгаллимлек итә. Шул елны большевиклар Хөсәен Ямашев, Минхач Конов белән таныша. Алар бергәләшеп Утямышев һәм Крестовников заводларындагы татар эшчеләре арасында пропаганда эшләрен алып баралар. 1919 елдан ул Мәскәүдә РКПБ каршындагы Көнчыгыш халыкларының коммунистчыл оешмасы үзәк бюросына сайлана. Соңрак ул милләтләр эшләре буенча халык комиссариатының үзәк мөселман комиссариаты рәисе урынбасары буларак ТАССР оештыру эшләрен башлап йөри. 1920 елның сентябрендә Борхан Мансуров ТАССР үзәк башкарма комитетының беренче рәисе итеп сайлана. Борхан Мансуров Белоруссия һәм РСФСРның башка уңыш уңган регионнарыннан ашлык кайтаруны җайга сала. Шушы вакытларда ачлык афәтеннән качып Урта Азия һәм Сибиргә күчеп китүче гаиләләргә ярдәм итә. Ашханәләрдә дәүләт акчасына бушка ашату урыннарын булдыра. Борхан Мансуров башкарма комитетының рәисе булган вакытта милли мәдәният һәм милли тел үсешендә кайгырта. Җитәкче урыннарга милли кадрларны куюны алга сөрә. Ләкин 1921 елның июнендә аңа язган шикаятләр нигезендә ул эшеннән азат ителеп, Мәскәү партия үзәк комитеты аппаратына чакыртыла. 1937 елгы репрессиялар Борхан Мансуровны читләтеп уза. Бу беренчедән аның сәяси эшләрдән читкә тәрелгән булуы, шул ук вакытта каты авырып хастаханәләрдә ятуы белән бәйле була. Бөек Ватан сугышы вакытында аны Мәскәү өчен утын әзерләүне оештыру өчен Мәскәү өлкәсе Видогуще урман хуҗалыгына җибәрәләр. 1942 елның августында Борхан Мансуров шунда вафат була. Бүгенге сезнең белән саубулашабыз. Татарлар тапшыруы игътибар үзәгендә. Сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Исән-амин яшәгез.